Күзләр сагышландыра да, күзләр моңландыра да, сары яфрак изелеп төшкәч, бераз уйландыра да. Һәр яфрагы бер гомер күк, бик күп икән киткәннәр, я баласын, я туганын, шулай мәхрүм иткәннәр. Көзге көннең моңсу чагы, яңгыр яуган чак була. Көзге җилләр искән чакта, җир яфрак белән тула. Юеш келәмесләренә басып уздым түзмәдем. Шул яфраклар арасыннан якыннарым эзләдем. Яфрак, яфрак, сары яфрак, üzülüp лә төшкәнсең. Нишәнче кат үз гомремдә үзәгемне өзгәнсең. Автор Гөлнур Галимова.